ул борщ җыелмасы. Исеменнән күренгәнчә бу кызыл аш өчен кирәкле яшелчәләр. Аңа кәбестә, бәрәңге, суган, кишер, шигендер һәм кай вакытта сарымсак керә. Акчаны күп эшлисеңме, азмы, авылда яшисеңме, шәһәрдәме, бернигә дә карамастан, әлеге яшелчәләр һәркемнең көндәлек ризыгы. Күргәнегезчә, бу исемлектә помидор, кыяр, ит кебек продуктлар юк. Борщ җыелмасының үзенчәлеге шунда, аның составына керүче яшелчәләрнең бәясе ел дәвамында үзгәреп тора. Бу елның ничек килүенә, уңышның нинди булуына һәм башка сәбәпләргә бәйле. Гадәттә кышын язга таба барлык яшелчәләрнең дә бәясе арта башлый. Чөнки Россиядә үстерелгәннәре кимеп бара, ә чит илдән яңа уңыш китерелә генә башлый. Гадәттә мондый чор 2 ай тирәсе дәвам итә. Соңгы бер атнада кибет киштәләрендә кәбестәне 100 сумнан да арзанга табам димә. Каләмәт тартты. Кәбестәнең 120 сумга бер кайчанда күтәрелгәне юк иде. Кызыл ашны кызыл итә торган яшелчә шигендер. Аның да бәясе сезон дәвамында 2 тапкырга диярлек арткан. 1-3-4 кишер алам, 5-6 бәрәңге алам, кәбестә вообще алмыйм. Без бүген Татарстанда яшәүче кеше өчен борщ җыелмасының ничә сумга төшәчәген исәпләп карарга булдык. Моның өчен мин кибетләргә, Мин ярминкәгә юл тотачакмын. Ярминкәдә яшелчәләрне берәмләп кенә алып булырмы, анысын әлегә белмим. Карап карыйк. Хәзер без шәһәрдәге күпләп сату кибетләренең берсендә, биредә күргәнегезчә борщ өчен барлык яшелчәләр дә бар. Әйдәгез әле сайлык. Мисал өчен кәбестә. Аның иң арзаны килосы 73 сум. Шигендер 1 килосы 67 сум 90 тиен. 1-2 уртача зурлыктагы кишер. Суганның монда бер генә төре бар һәм мул 63 сум 20 тиен. Һәм бәрәңге. Менә бу яшелчәләр җыелмасы безнең якынча 170 сумга төште. Шундый ук яшелчәләрне кеше көндәлек йөри торган кибеттән дә сатып алдык. Безнең борщ җыелмасы, карагыз, бер борщ өчен 384 сумга төшә. Моңа әлбәттә кәбестәнең беренчедән 128 сум торуы, икенчедән бары тик зур 2 килограммлы булуы тәэсир ясады. Ә башкача булмый, кәбестәне ашка җитәрлек кенә сатмыйлар бит. Гәрчә бу атнада интернетта кәбестәне 4-кә бүлеп куйган кибеттән фотолар чыкты инде. Без ярминкәгә күчәбез. Менә бу Казанның Ямашев урамындагы сату мәйданы. Сәгать 6 тулмаса да, ярминкә инде гөрли. Иң озын чираттан башлыйк. Ул гадәттәгечә шикәр комына иде. Чиратның бер башыннан икенчесенә барып җитү өчен якынча 2 минут вакыт кирәк булды. Монда шикәр комын 2 КАМАЗ алып килгәннәр иде. Яшелчә сата торган урында да кеше күп. Бәрәңгенең килограммы 30 яки 35 сум. Кишерне 45, суган белән чөгендерне 35-ка алып була. Кәбестәнең без күргән иң очсызы 55 сум, 90-га сатучылар да бар. Ярминкәгә килгән халык кибеттәге бәяләрнең шаккат торуын яшерми. Суган почти 60 сум ишин анда. Кәбестән әйткәндә 120 сум. Бик каты кыйммәт. Ярминкәне отышлы нәрсә менә шул яшелчәсе отышлы. Менә он песок, менә отышлы ягы шул. Шулай итеп, без менә борщ җыелмасын ярминкәдә дә җыеп карадык. Безнең менә бер кәбестә килограммнан артыграк, аның бәясе 85 сум, 2 шигендер 40 сум, 3 кишер шулай 40 сум чыкты. Әмма суган белән бәрәңгене ярминкәдә бер шәрләп сатмыйлар икән. Шулай итеп, бу кәрҗиндә 165 сумлык товар. 1 килограмм бәрәңге белән суганның бәясен 35 сум дип исәпләсәк, һәм бу суммага кушсак, 235 сум килеп чыга. Димәк, ярминкәдә җыелган борщ җыелмасы күпләп сату кибетеннән алынганына караганда кыйммәтрәк, әмма кеше көндәлек йөри торган кибетнеке белән чагыштырганда 100 сумга арзанрак килеп чыга. Тик ни сәбәпле бәя шул кадәр аерыласың? Фермерлар моны спекулянтлык дип атады. 128 сумда, 130 сумда. Ул спекулятивный хакка ничек безнең, әйтик, илебезме, безнең республикама карарга тиеш. Давайгыз без включать без надзорные ниләрне и цепочканы составить ачыклыйбыз. Былтыр кәбестәне чәчү мәйданнары да киметелгән булган. Уңышта 10%-ка азрак алына. Бәя арту сәбәпләренә тагын аерым позицияләр тирәсендәге ажиотажны да кертәләр. Республикада март айы буе шундый хәл күзәтелде. Ажиотаж начался приблизительно в начале марта.
Ажиотаж март башыннан ахырына кадәр дәвам итте. Нигездә ярма шикәр тузга кагылды. Көненә 4 поддон шикәр сатыла иде. Хәтта пандемия башлангачта халык 2-3 көн генә товар алды. Ә бу юлы көн сайын. Психологлар моны фән телендә көтү эффекты дип атый. Хәзер без билгесезлек вакытында яшибез һәм шуның аркасында кешеләр ниндидер таяну нукталарын табарга тырышалар. Һәм шундый стресс вакытында кеше ниндидер үзенә хас булмаган иррациональ гамәлләр эшли башлый. Татарстанның авыл хуҗалыгы министрлыгында мондый ажиотаж өчен сәбәп һәм нигез юклыгын бер ай әйтәләр. Товарда борщ җыелмасы өчен яшелчәләр дә җитәрлек. Если уж говорить об обеспеченности вода. Әгәр дә шул кәбестә һәм суган турында әйтсәк, без аларны зур күләмдә гел башка төбәкләрдән сатып ала идек. Шуны гына үстерүче төбәкләр бар. Безнең төп максат товарның кибеттә булуын тәэмин итү. Хәзер апрель-май аенда, ягъни яңа уңышка кадәр күпләгән продукция читтән алына. Борщ җыелмасындагы яшелчәләрне хәзер күбрәк үстерә башлаячаклар. Быел мәйданнарны 12% арттырырга җыйналар. Ә иртә өлгерә торган яшелчәләр сатуга тиз һәм арадашчыларсыз гына чыксын өчен җитештерүче үз товарын сәүдә үзәгенә турыдан-туры китерергә тиеш. Ләкин бездә яшелчә үстергән күпчелек фермер хуҗалыкларның андый күләмдә саклау өчен складлары да юк. Нәтиҗәдә көздән уңышны тапшырып бетерәләр, язга ул берничә арадаш аркылы узып, кыйммәт бәядән кибеткә кайта. Что бы ни продавалось где-нибудь на рынке или в магазине. Яшелчәләр кибеттә яки базарда сатыламы, аның бәясенең 50% фермер хакы, 30% эшкәртүче яки сатуга әзерләүченеке, 20% гына сатучыныкы булырга тиеш. Ләкин фермерларга аның 20-30% гына туры килә. Калган 400%-ын сатучылар арттыра, чөнки беркем дә чикләүләр куймый. Торговля до 400% доходит. Поэтому у нас такие цены, у нас никто не ограничивает. Ә бу ел килеп чыккан хәлдән файдаланып калырга тырышуларында өстәсәң, бәянең кайсы звенода артуы ачыклана. Хәзер УФАС халыктан килгән 152 мөрәҗәгать буенча тикшерү уздыра. Гаеплеләр табылмас дип әйтеп булмый. Илгиз Шәкүров, Рания Абдрахманова, Марат Зәйдуллин, Ленар Хуҗа Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.